Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур 45 яшьлек юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Давыдова Зөлфия Инсян кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны газиз әнисе, тормыш иптәше Рафик, кызы Гүзәл, кияве Рамил, оныгы Самир, кызлары Рианна һәм Зарина, кода-кодагыйлары котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан кызым, әкрен генә синең чәчләреңә дә шал төшә. Безгә инде ничек картаймаска дисең. Бүгенгедәй хәтерлим. Без сине зарыгып көткәнебезне. Әйе, син безнең көтеп алынган кадерле кызыбыз булып тудың. Син тугач тормышыбызга ям керде. Шул чактан алып бик күп вакыт узды. Үзеңнең дә балаларың үсеп җиттеләр. Ләкин син минем өчен һаман бала әле балакаем. Син иң җитдисе, иң рәхимлесе, иң кайгыртучаны булып чыктың. Ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыем син. Моның әҗер савабын ике дөньяда да биләргә насыйп булсын. Рәхмәт киявемә дә, мөмкинлек булган сайын ярдәм итеп яшәгәннәрегез өчен. Кызым диеп иртән күзем ачам, балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барсын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм. Без җыелдык сине котларга. Насыйп итсен иде баламныкы барсы әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып, имин яшә, кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм, синең туган көнең. Мин бәхетле алар җиткәнгә. Кадерле тормыш иптәшем, менә инде син пешеп җиткән җиләк вакытыңа кердең. Көннән-көн минем өчен син матурая гына барасың. Шуңа да мин сине яратып, кадерләп, хөрмәт итеп кенә яшисем килә. Яратканым, рөхсәт ит котлап, барысы өчен рәхмәт әйтергә. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем бергә яшәүләре ул рәхәт. Балалар да инде үсеп җитте. Әби бабай диләр, оныклар. Бу дөньяда тагын ни ул кирәк? Бары шул ул олы шатлыклар. Сөекле әнкәебез, әтиебезнең сүзен дәвам итеп, сиңа баш иеп рәхмәт әйтәбез. Безне кеше итеп тәрбияләдең. Бүген дә гел ярдәм итеп яшисең. Күңеле матур кешенең дуслары да күп була диләр. Монысы хак сүзләр. Чөнки әнкәебезнең шул кадәр күп тугрылыклы дуслары, кайчак үзебез дә аңа ак көнләше белән карыйбыз. Җир шарында иң җылы йөрәкле әни. Бары тик ул гына бирә алган татлы назлы әбекәй ул безнең. Сөекле без. Бүген юбилеең белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, яңадан үзеңне балалар итеп сизергә мөмкинлек булыр. Ә бу исә без бәхетле булырбыз дигән сүз. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаян дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара. Син бит яшь, матур, гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныгың шат, шаян, исән һәм шук. Тагын ни кирәк инде бу җирдә? Шатлыкларың күп булсын. Гаиләбезне кайгы-хәсрәтләр уратып узсын. Әни дигән бөек исемеңне яклый алдың тормыш юлында. Бүген балаларың рәхмәт укый. Беләбез ни барын уенда. Сиңа Раббым озын гомер бирсен, фәрештәләр үзе сакласын. Картлык көннәреңдә бәлаларга тарырга газизым берүк язмасын. Хөрмәтле Зөлфия Инсяновна, бар теләкләр чынга ашсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Хәзерге җырыбыз бары сезнең өчен яңгырый.
яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү